Yazmışıma üpkem yok. Nurlat'ın tağın bir tanılgan kızı Razia Gaynullina kişi yoktaşları için 3 saatlik konsert birdi. Doğan yerine жылылық сақлап yaşayışı, her çıkışında Nurlat'ını donlavşı üzünçelikle jirişi konserti kim etmişli bir suluşta ozdu. Tamaşaçılar ayak üstü basıp alkışladı. Konsertka kelmey kalışlar ükenirlik etip. Kız koytmasam, koytırman deyip yazsam. Savaşına basam, alışırlar canım. Sanılsana koytam sinan Allah. Ул бик кылда туа. Гомеренең күп өлеше Үзбәкстанда уза. Бүтән гомере сәнгатькә багышлана. Башта музыкаль училище, аннан педагогия университетының музыка факультетын, соңрак консерваториядә аспирантура тәмамлый. Сәхнәдә ул 45 ел. Татарстан белән Үзбәкстан арасында җыр сәнгатен пропагандалау буенча атташы булган кеше. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Разия Гайнуллина бүген җырчы булуы өстенә Яршаллы шәһәрендә язмыш продюсерлык студиясе педагогы да әле. Benim özümün müzikalni bilimim yok. Şu bilimim bulmasa da nişektir Razia apaga men kelip bilektim. Razia apa indi bilim ala başlagaç da men indi tavuşumni gel hazır özüm tanımım. Ders bergende üzeni yemek kelgen gibi kilemedim ne. O kileştim de baştan kak üz balası gibi karşı ola. Şatlanıp duyamam men Razia apaga kelip bilekkenime. Разия Гайнуллина заманында Сара Садыкова, Рөстәм Яхин, Гөлшат Зайнашева кебек легендар сәнгать осталары белән тыгыз аралашып иҗат иткән җырчы. Репертуары да нигездә классик әсәрләрдән, моңлы халык җырларыннан тора. 22ләп җыры Татарстан радиосының алтын фондына кергән. 7 дистәне түгәрәкләп килсә дә, ул һаман сәхнәдә. Шаллада куйгач, мен әйтәм, туган якка да кайтып куймыйча һич мөмкин түгел. Чөнки чыннан да туган як бу, туган туфрак. Минем әби бабаларымның, әниләремнең шушында үскән, туган, үскән җирләрендә бик дулкынланам. Бигрәкләрдә менә шушында кайтасы килә. Мин бик бәхетле. Мин сәхнәдә икән, мин бәхетле. Мин халык белән аралашам икән, мин бәхетле. Җырчының Нурлатлылар өчен хәзерләнгән махсус концерты программасы да бик бай иде һәм ул нигездә югары зәвыклы классик әсәрләрдән торды. Разия Гайнуллина якташлары өчен сәхнәдә, аның Татарстанда киң танылган артист дуслары белән бергә шәкертләре дә чыгыш ясады. Разия Мардагальевна очень чуткий человек, очень тонко чувствует настроение каждого человека и всегда даст очень добрый совет как учитель, как человек. Мы ее очень любим, очень приятно учиться у нее. Концерт тамашачылар күңеленә хуш килде. Көчле алкышлар, җырчы адресына юлланган җылы теләкләр һәм кочак-кочак чәчәкләр шуны раслады. Бик матур, бик әйбәт бара, бик матур хәзерләгәннәр, искиткеч матур җырчылар, биючеләр. Bütün халык өчен бәйрәм бу. Инде бу көнне мәдәният сараена килми калучыларга бары үкенергә генә кала. Татар моңы белән суарылган мондый концертлар еш булмый бит.